Татарстан мусульманнары үшін күренекле вакыйга Пейгамбәрбез һәм аның сахабаларының экспозициясе бүген борынгы Булгардан Казанга күчерелде. Аларны Казан Кремлендәге Кол Шәриф мәчетенә урнаштырдылар. Әлеге карар кичә изге Булгар җыены вакытында кабул ителә. Эш шунда ки Пейгамбәр гаиләсе белән бәйле кадерле 10 ядкар 4 көнгә дип Булгарга куелган иде. Аларны күрергә теләүчеләр шул кадәр күп була, Казанга күчереп күбрәк кешегә карарга мөмкинлек бирәләр. Әлеге әйберләр Дагыстан мөфтиенең коллекциясендә саклана. Аларны Махачкаладан махсус рейс белән Казанга җомга көнне китерделәр. Башкаланың Кол Шәриф мәчетенә мөселманнар агыла, урамнан ук чират торып керәләр. Монда 2 көнгә генә Мөхәммәд пәйгамбәрнең шәхси әйберләрен алып килделәр. Мондый хәлнең республика тарихында булганы юк иде әле. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләренең май саклана торган әйманың кәсәсе. Әлеге кәсәдә Мөхәммәд пәйгамбәр май саклаган. Ул яшәгән чорда мондый савытларны агачтан ясаганнар. Госман дәүләте вакытында пәйгамбәрләргә хөрмәт йөзеннән кәсәләрне көмештән әзерләп, асыл ташлар белән бизи башлыйлар. Тарихыбызда мондый күренеш беренче мәртәбә. Пәйгамбәребезгә һәм аның сахабаларына кагылышлы булган шушы ядкәрләр аша иншалла халкыбызның тагын да күңеле нечкәрер, бердәмлегебез артар, Алла биргән булса. Дагыстан мөфтиенең шәхси экспозицияләрендә кадерләп сакланучы 10 экспонат Казанга 2 көнгә генә китерелде. Бу Мөхәммәд пәйгамбәрнең, аның гаиләсенең һәм тарафдарларының шәхси әйберләре. Май кәсәсеннән тыш Аллаһ илчесенең кылычын, чүлмәген, комганын, су савытын һәм күбәсен күрергә мөмкин. Бу Мөхәммәд пәйгамбәрнең сахабәсе Билалның комганы. Ул беренче булып азан әйткән мөселман. Бу кыйммәтле әйберләр Гарәп ярым утрауының төрле илләрендә яшәүчеләрнең шәхси архивларында саклана. Дагыстанда мондый күргәзмәне оештырып, безнең халыкның ядкәрләрен ничек кадерләвен күргәч, аларның кайберләрен бездә дә калдырырга карар кылдылар. Хәзер республикабызда берничә дистә шундый кыйммәтле әйбер саклана. Күргәзмәдәге иң кыйммәтле экспонатларның тагын берсе ул Мөхәммәд пәйгамбәрнең кызы Фатимага бүләк иткәнне шушындый кул тегермәнен. Ул 2 таштан гыйбарәт. Аларның арасына ярманы салып, он тарттыра торган булганнар һәм соңыннан Фатима шул оннан әтисе һәм үзенең ире өчен ипи пешергән. Ничә гасырлар сакланган соңгы пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва салламның коралларын, кувшиннарын, кызына бүләк иткән тегермәннәрен күрдек. Бик шат булдык, җыласларыбыз килде. Әле дә ышанып бетмим, ничек менә шулай күп еллар, күп гасырлар сакланган әйберләр. Пәйгамбәр монда каядыр безнең янда йөргән шикелле. Тарихи ядкарларны үз күзләре белән күреп калырга теләүчеләр өчен бер көн вакыт бар. Иртәгә күргәзмәнең соңгы көне. Ул кичке 7-гә кадәр эшләячәк, керү бушлай. Инзилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.